тапшыруыбызны дәвам итәбез. Җете салкыннар белән ап-ак тунлы кыш килеп тә җитте. Аның беренче айы башлануга гаиләдә елда бәйрәм килә. Быелгысы елны ул бәйрәм аеруча үзенчәлекле дип башлана яңа зимнит савылыннан килгән матур котлау хаты. Алтын юбилейын кадерле тормыш иптәшем Хасанов Дамир өмет улы каршылый. 50 яшь тулу көне белән ихластан беренчеләрдән булып, аны мин яраткан тормыш иптәше Суфия Рафат кызы котлап, йөрәк түремдә булган җылы теләкләремне җиткерәсем килә. Алтыным минем. Бүген бәйрәмең көнне мин сине ерак яшьлегебезгә алып кайтып, әле яңа гына кавышкан көннәрне исеңә төшерәсем килә. Мин белмим, хәтерлисеңме син юкмы, әмма мин һаман да шундый ук акыллы, тырыш, булдыклы, әйткән сүзендә тора торган егеткә шашып гашыйк булуымны искә алам. Хыялым чынга ашып, синең белән матур гаилә кырдык. Гаилә дигән сүз ул зур корабны диңгезгә алып чыгу дигәнне аңлата. Төрлесе булды. Тын гына тормыш исемле диңгез гел тормады. Аның шаулаган, дулаган, җиләс, авыр көннәре дә бехисап иде. Ләкин без синең белән кулга-кул тотынып, бар авырлыкларны да җиңеп чыктык. Татар, мөселман гаиләләрендә тиешле булганча, бердән-бер төпчек уллары әти-әни янында калырга тиеш дигәнне баштан ук әйттең. Һәм без шулай эшләдек тә. Хөрмәт, мәрхәмәт белән бер-беребезгә карап, мәрхүмә әти-әни белән яшәп килдек. Кызганыч, гомер агышы аларны мәңгелеккә алып китте. Ләкин бүген дә мин мәрхүмнәремә дуга кылып, аларның җимешләре, уллары өчен рәхмәт укыйм. Кадерлем, язмыш безгә башлап сөенеч кызыбыз Альбинаны бирде. Аннары нәсел дәвамчыбыз, олы терәгебез, улыбыз Данил туды. Көн артыннан көннәр узып, бихисап мәсьәләләр шишеп, гомер узганын сизмәдек. Артыңда ярты гасыр. Балалар да инде үсеп җитте. Кызыбыз кулына дипломын алып, үзе сайлаган һөнәре белән хезмәт итә. Улыбыз да тулы егет булып тиздән олы юлга чыгачак. Шушы ыгы-зыгы көннәр эчендә бер-беребезгә карап, ярату сүзләре әйтергә дә ынтыла булгандыр. Бүген мин аны дөресләп сиңа рәхмәт сүзе җиткереп, яратам дип әйтәсем килә. Юбилейыңда саулык, исәнлек, киләчәктә дә пар канатлы булып яшәвебезне телим. Син кирәксең миңа, син кирәксең. Гомерлеккә җаным, гомергә. Син кояшым минем, аяз күгем, син бәхетем минем бу җирдә. Аллаһыдан саулык сорыйм сиңа, озын гомер сорыйм һәр иртә. Бәхет өчен миңа күп кирәкми, син янымда булсаң, шул җитә. Очрашканбыз, кавышканбыз икән, бу билгеле юкка түгелдер. Шатлык, кайгы күптән уртак безнең, гомеребез уртак гомердер. Язмышыма рәхмәтлемен җаным, синең сөюеңне тойганга. Без бәхетле җаннар синең белән, икебез дә бергә булганда. Хөрмәтле Дамир Өмитович, юбилей тантанагыз мөбарәк булсын. Алдагы җырны сезгә махсус Суфия апа үзе сайлаган. Кабул итеп алыгыз. Җиңел тарта бергәләшеп каратлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Uzun durmalı yıllarda zor tayanış paratlar. Aşıklarga bәхет üçün кирәк бит пар канатлар.
Aşıklarga bәхет üçün кирәк бит бар канатлар. Тау менгәндә ныклы терәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар. Şiirde kişini yırak yaklарға Dünyalarının yemi orta par kanatlı şaklarda Dünyalarının yemi orta par kanatlı şaklarda Tau mingende ныклы терәк bir-берсенә паратлар Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар Тау мingende ныклы терәк bir-берсенә паратлар Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар Тау мingende ныклы терәк bir-берсенә паратлар Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар Дамир Әмет улы Хасановны 50 яшьлек матур юбилее белән ихластан алда кызы Альбина һәм улы Данил котлап китәләр. Әтиебез, әзрәк тынып алда, утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Бик күп еллар безнең яныбызда яшә әле биреп дәрт, кешен, җаныбызны өзеп бирергә дә жәлләмәбез әткәй синең өчен. Әти, бары 3 хәрефтән торган, ләкин гомер буена сузарлык, җылылыкка төренгән бик кадерле сүз безнең өчен. Әтиебез безнең чын ир-атлар үрнәге. Бүген без аңлыйбыз, нәрсә барыбыз, нигә өйрәнүебез барысы да аның ярдәме аркылы булды. Кечкенәдән ук ул безне гел янында ияртеп йөртте. Шуңададыр, без икебез дә аермасыз җилдереп машинада да йөрибез. Нинди эшкә алынмыйк, барын да булдырабыз. Әйтергә кирәк, без гомердә дә нәрсәгәдер мохтанмадык. Әтиебез тырышлыгы аркасында бар теләгән әйберебез дә булды. Синең бәләкәйдән үк иркәләвең, аталарча яратуың безгә канатлар куеп яшәргә көч өстәде. Бүген без инде җитәрлек үсеп җиттек әткәй. Шуңа күрә китергән борчуларыбыз өчен синнән гафу үтенеп, түбән генә башыбызны иеп рәхмәт укыйбыз. Киләчәктә дә бергә әниебез белән үрнәк булып, яратылып гомер кичерсәгез иде. Туган өебезгә сагынып кайтып кереп, балачакка кайтырга узак мөмкинлегебез булсын. Без сине бик яратабыз әткәй. Әткәебезнең бит бүген матур туган көннәре. Йокысыз үтә шул еш бик аның кара төннәре. Безнең хакта ул уйлана, бастырырга аякка, үсеп җиткәч таралырбыз икебез төрле якка. Тигәткәй без онытмабыз синең җылы җаныңны, тырышырбыз без бизәргә синең һәрбер таңыңны. Бүгенгегә без яратып, котлыйбыз бәйрәм белән. Назлыйсыбыз килә сине моңлы, матур җыр белән. Хөрмәтле Дамир Әмитович, балаларыгыз юбилей тантанагызга матур җырда сайлаганнар, аны бергәләп тыңлый гәлә. Кешем, ул минем әтием, аңлаучан, заманча карашлым. Үземнең серләрне әтидән яшермим, һәм белә ул минем дусларның. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул ямен, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул ямен, әни белән
кеше, зирәк акыл көчең, биргән киңәшләрең файдалы. Сиңа күз тимәсен, сыкланам әтием, гомер буе шундый кал әле. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яны, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яны, әни белән бергә, гел бергә. Синең яшәү көчең бик озакка җитсен, син яклаучым, минем саклаучым, иң кадерле кешем син генә әтием, хәвефләрсез булсын тормышым. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яны, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яны, әни белән бергә, гел бергә. Бер туган кешеләр алар гомер буе нык терәк тә, ышаныч та бер-берсенә. Шулай әти-әни тәрбиясен алып, без дә үстек. Дип язганнар алдагы котлау хатын. Сезнең өчен, Дамир Өмитович, бер туганнарыгыз. Аббасовлар гаиләсе. Апагыз Кадрия, җизнәгез Камил, племянницагыз Ләйлә, племяннигыз Марат, тормыш иптәше Илмира, балалары Амина һәм Артур. Сабитовлар гаиләсе. Апагыз Дания, тормыш иптәше Марат, кызлары Рита. Әле кайчак кына уклар тотып, автоматлар алып, машиналар тертеп, велосипедлар тибәреп йөргән матур балачак вакытың иде сыман. Үзебездән соң туган энебез белән балалар булгач, үскәндә төрлесе булгандыр билгеле. Этештек тә, тертештек тә дигәндәй. Әмма дә ләкин гомердә дә без аның белән бер-беребезгә үпкәләшеп, ачу тотып йөрмәдек. Бер туганнар арасында булган, аңлатып та бетермәслек сәер, көчле рухи хис бар арада. Без беләбез, әллә нинди авыр вакытларыбыз булса да, шушы нәни энебезгә мөрәҗәгать итә алабыз, һәм ул безгә беренчеләрдән булып ярдәмгә ашыгачак. Дамирыбыз ул бер әйткән сүзеннән чыкмый торган шәхес. Әйткән сүзе белән эшләгән эше төгәл килә аның. Бу үзе дә чын ир-атлар сыйфаты бит. Аның төзелгән гаиләсе дә күпләргә үрнәккә куярлык. Яраткан хатыны белән алар батыр ул, матур кыз үстерделәр. Ике яктан да туганнарны якын күреп яшиләр. Бүгенге көндә тормышлары шөкер кылырлык. Алдагы көннәре дә шулай узсын. Алар безнең туган йортта яшәп, кунакка кайтып, җаныбызны тынычландырырга мөмкинлек бирәләр. Туган нигезебезне саклап, матурайтып яшәгәнегез өчен дә олы рәхмәт сезгә. 50 әле күп яшь түгел, башы гына гомернең. Ләкин бик котлысыбыз килә туган көнен энемнең. Хезмәтен белеп башкара, бар җирендә җиткерә. Аның эшеннән һәр кеше зарланмаслык иттерә. Бер-беребезне ташламадык, төрле вакыт булса да. Тормыш бабай киртәләрне куеп торса да. Терәгең барлыгын белгәч, дагыллар да шигенә. Кара болытлар чыкмасын гаиләгезнең күгенә. Тормышның тик башы гына, яшисе алда әле. Гомерләрнең куанышып алга барырлык мәле. Балалар һәм дусларыгыз, туганнар гел янәшә. Якыныбыз безнең белән әле бик озак яшә. Бер-беребезне аңлап, саңлап, яклап һәм саклап яшик. Бик авыр минутларда да хөрмәт белән эндәшик. Синең якыннарың булу безгә энем бик рәхәт. Синең белән туган иткән Ходаема 1000 рәхмәт. Хөрмәтле Дамир Өмитович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Туганлык җепләре гомердә өзелмичә, бәхеткә күмелеп яшәргә алда да язсын.
Нәселләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән, туган көнең белән кадерлен. Нәселләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлен. Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән, туган көнең белән кадерлен. Нәселләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән, туган көнең белән кадерлен. Нәселләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлен. Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан, күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең белән, туган көнең белән кадерлен. Нәселләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән, туган көнең белән кадерлен. Нәселләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Нәселләргә тиң гомеренең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлен. Дамир Әмитулы Хасановны 50 яшьлек олы тантанасы белән ихластан котлап, йөрәк түрләреннән ургылып чыккан изге теләкләрен кайнанасы Зәйтүнә Мунировна, кайнатасы Рәфат Кашафович, шуриннары Раил, Рамил гаиләләре белән җиткерәләр. Кадерле кешебез, 50 яшь. Белмибез, син ышанып җитәсеңме бу вакыйгага үзең? Безгә сәер төсле тоела. Чөнки улыбыз булып гаиләбезгә кергәнгә әле яңа гына берничә ел узды шикелле. Уйлансаң, бихисап вакыт үткән. Син безнең өчен кияү түгел, үз улыбыз булдың. Бар эшебез, борчу мәшәкатьләребез, бәйрәмнәребез дә уртак булды. Кызыбыз Суфия белән авылда абруй, хөрмәт казанган гаилә булып яшәвегезгә дә сыкланып торабыз. Күзләребез тимәсен дә, кайгылар якын килмәсен. Оныклар да кайчан гына туган төсле иде. Бүген икесе дә сезне буйга узып, үзләре тулы шәхесләр булдылар. Тормыш булгач, төрле көннәр булгандыр. Ләкин синең хакта без тик уңай ягыннан гына сөйли алабыз. Кайыннеләрең Раил һәм Рамил өчен дә син бер туган өлкән абыйлары төсле. Кирәк чакта эш белән дә, сүз белән дә ярдәм иттең. Алар синең әйткән сүзләреңә, биргән киңәшләреңә дә колак салып, көндәлек тормышта кулланып яшиләр. Шөкер, безне дә онытмый яшисең. Кайткан сайын беренче булып күрешергә киләсең. Безне хөрмәтләгән өчен Ходай сине дә улыласын. Хөрмәтле киявебез, син бик тәртипле ир-ат булып җитештең. Шундый акыллы бала тәрбияләгән мәрхүмә кода-кодагыйга да олы рәхмәт укыйсы килә. Син гаиләм дип, балаларым дип ахталып яшисең. Барасы юлларыгызда, яшисе көннәрегездә кайгы-хәсрәтләр очрамасын. Уңышлар гел сезнең юлларыгызда алсы чәчкәдәй тезелеп атсын. Бу дөньядан бар ямен һәм тәмен татып яшә. Котлы булсын балам туган көнең. Артсын шатлыкларың көн сайын. Кайтуларны синең көтә-көтә сагынулардан ауган аккайын. Йөрер юлларыгыз имин булсын.
Котлы булсын туган көннәрең, шатлык белән узсын гомерләрең, матур булсын килер көннәрең. Кияү дигән матур исемеңне яклап чыктың, тапы тимичә. Яшь алда нинди авырлыкка да башкаеңны һич тә имичә. Бәхетең ашсын, ташсын кәсәсеннән, 50 яшең, матур тантанаң. Кабул итеп алчы күркәм җырны, сайлады бит аны кайнанаң. Хөрмәтле Дамир Умитович, бар теләкләр чынга ашсын, алда бик күп юбилейлар каршыларга насыйп булсын. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне сен тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый шибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Ямлы үтсен синең туган көннәрең, иминлектә, исәнлектә үтсен гомерләрең. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай